Korayiptir. Sima kildim kengешке. Көз аттым мен бүгін бір шәп кәләшке. Не дейсің сен, әгәр дә мен өйләнсәм, кеше төсле урынлашсам, көйләнсәм? Алай булгач, өйлән дус, чикмә байым. Матур якты гомер бирсен Ходаем. Шулай димсең, шулай да ярыйлаш барып чыкса уңайга. Хатын алмак читен бит, һәм мәшәкать. Bir algaç şaytanını bulmayı bit taşlap. Bütünlәй бәйләнә анда аяк кул, жүләрле бул өйләнмәк гайры мәхкул. Олайса көчләми һичкем, өйләнмә, киңәш бир дип сөйләнмә. Шулай димсең, шулай да. Әгәр дә охшаса ул тулган айга, фәрештә күкле алдыңда торса, ve tuптайкин кычакка улатылса, шулай булгач ничек алмый түзәрмен? Алам мин, бәлки рәхәттә йөзәрмен. Алай булгач өйлән дус, чикмә байым, сәгадәтле гомер бирсен Ходаем. Шулай димсәң, шулай да. Ярыйлаш барып чыкса уңайга. Хатыннарны сөюче бер матур яшь минем ярны сөюдә булса көндәш. Сөйіп китсә хатын һәм ул егетне, читен тормыш бер айда барда бетте. Алайса, көчләми һичкем, өйләнмә. Киңәш бир дип сөйләнмә. Өйләнмим, ул матур сүз. Читен шул дөньяда тормак хатынсыз. Ятасың боз кебек салкын түшәктә, куя син бу җиһанда килмешәклә. Беленми эштә мәгълүм бер вакытка бу хәлләр бик ерак иптәш бәхеткә. Кәләшкә мин бүгеннән яучы салсам, озак үтми аның куенына барсам, җылы куллар белән ул тәнне сарса, бәхет шул, эзләмим мин башка нәрсә. Олай булгач, өйлән дус, чикмә байым, җылы якты гомер бирсен Ходаем. Шулай да әгәр дә ул иркә булса, тәкәбер бер кабарган күркә булса, риза булмый минем тапкан табыштан, сәбәп булса һаман юк бар тавышка. Риза булмый минем алган киемгә, төшерсә ул кесә ягын киемгә, ире кем, баймы, юкмы белми хәлен, китер дип дауласа, зәңгәрен вә алын. Шулай иптәш, алай курыксаң өйләнмә. Киңәш бир дип сөйләнмә. Шулай да бит, ата булмак күңелне бөтенләй шат итә ул хәл күңелне. Балаң йөгереп, менә алга әти дип, китер әткәй миңа мәм, тәти дип, бу хәл иптәш җуатмасмы күңелне? Bütün рәхәт, хозур шунда түгелме? Алай булгач, өйлән дус, чикмә байым, әти булмак насыйп итсен Ходаем. Шулай да соң, балаң булса 5-6, өең тулса шулар белән һәм каралты, шуларны туйдырамын дип тирең түк, иел җиргә дуга төсле билең бөк. Алай булса, хатынсыз тор, өйләнмә. Киңәш бир дә, фәлән бир дип сөйләнмә. Шулай да ул балалар үссә барда, әгәр дә җир җиләктәй пешсә барда, таянып яшь гакылга һәм дә көчкә, керешсә һәрбере бер яхшы эшкә. Байып китсә алар шул эш юлында, итәрләр тәрбия картлык көнемдә. Алай булгач, өйлән дус, чикмә байым, тыныч картлык насыйп итсен Ходаем. Шулай, ләкин кирегә ишсә язмыш. Үлеп китсә хатын күп тормый ялгыш. 5-6 яшь бала калса кулыңда. Менә инде шөкер тормыш юлында. Тынычлык юк аларның борчуыннан, колагың тыгаларның чырчуыннан.
Mine ittеш, bu işke aptırayım men, bu oyunu uylagaçta koltırayım men. Olay bulgaç, kuşa çort! Hiç ilenme, kineş bir deyip gidetme hem silenme. Diyeyim bir söz, büten bir söz de katmam. Hatır alsan kirek it, künde batmam.